Ой, Лилия Хайруллинаны каршы алабыз. Лилия Хайруллина мен сени танымадым. Мен нинди укучы бала киле экен дип. Машинаның ичинде төшүргеле малай. Күрсәтәсеңме безгә? Анда күрсәтергә бер юк инде. Юкмы? Юк. Шундый. Минем обычно беспорядок була. Машинада бүген. Теге ни? Творческий беспорядок, бит? Икенче өйдә бөтенләй бер шушында. Бөтенләй бер шушында журнал белән чыгып китәсең, шуның белән киләсең инде, бит? Буны 2 миллион 500 алдыңмы? Күпмегә төште бу? Мала. Түгел инде күптән алган машина. Хәзер искә түгел, моны кем алды? Син алдыңмы? Бүләк иттеләрме? Ирең алып бирдеме? Или таптыңмы каяндыр? Или сиңа бирделәрме бер концерттан соң? Мәле сиңа акча бирмибез бүген? Асыйтмыйм. Нигә әйтмисең? Шулай. Бу машина ничә ел йөрисең инде? Инде бер 4 ел булды бугай. Алыштырырга кирәк инде хәзер. Ничә ел сайын алыштырып торырга кирәк гадәттә машинаны? Ну бер 4-5 ел диләр. Кешеләр шулай ди инде, белмим. Ни хәтле дөрестер. Бәлки берәр кеше бүләк итер миңа яңа машина. Андый хәлнең булганы бармы синең тормышыңда? Ничә булмаска, биш. Мөмкин андый хәл булырга. Булырга мөмкин генә әле булмады, шулай бит? Ну, булганы да бар инде, нәрсә бүләк иткәннәрен әйтмим. Әйт инде, нәрсә бүләк иттеләр? Алтын беләзекләрме, җәле карыйм әле кулларыңны, юкмы? Әйтмим. Әйтмисеңме? Сату эшләре ничек? Аны син үзең сатасыңмы? Менә бу машина. Танышлар сорый инде Лилия машинаңны сатмысыңмы дип. Инде сатырга уйлагач, бәлки аларга әйтермен беренче чираттан, аннары бәлки шул объявление бирәсең инде интернетка, ну күбрәк танышлар аша сатасың инде. Бу иске машина дип әйтәйин инде, менә йөргән кемгә кирәк соң ул? Син бит яңаны аласың инде, бит? Үзең искене алмыйсың бит. Менә кем аласың аны? Акчасы булмаган кешеме, шулаймы? Белмим. Кемнең теләге бар шул ала инде. Син гел яңаны алып торасың инде, бит? Бу синең ничәнче машина? 1, 2, 3, өченче машина. Мен сени танымадым. Син бик бай булачаксың киләчәктә. Мине еш танымый кешеләр, мин гел төрле образларда шуңа күрә. Еш мине кешеләр танымыйлар. Бер көнне былай киенгән, икенче көнне мин теге озын каблук дип әйтәләр бит, каблук киям, шунда классик киемдә мәсәлән. Йөришә йөрисеңме син? Менә ничек? Шуны нитеп котыртып. Кайфым нинди була, шулай киенәм мин. Бүген инде кайфсың. Син первоклашка, беренче класска барырга, сине беренче класска алып барырга була, кызым дип бүген. Менә яратам менә шундый кроссовкилар киеп йөргә инде. Кроссовкилар? Киттең менә шундый образда. Син бу киемнәрне менә күп кеше бит инде уйлый, менә Пугачевлар, алар инде именно танылган кешенеке булсын кием, шулай бит? Син ничек? Аңа игътибар итмисеңме? Яратам, конечно, теге сумка, аяк киеме, шундый әйбәт булсын дип. Дәле сумканы төшерергә әле, о малай, сумка. Бу инде импорт. Мондай киемнәрне инде теге төрлесен алып та аны киеп була, һәм инде матур итеп сайлый белсәң, туры китерә алсаң стиленә шуңа күрә. Моның теге бренд әллә ни хәтле кыйбатлы акчаларга алынган булырга тиеш түгел дип әйтәм, шуны түгел ансы. Дип уйлыйм, мин шулай дип уйлыйм. Син шулай дип уйлыйсың. Менә бу үзеңне шулай тоту ничек? Син ашамыйсыңмы бөтенләй? Син гел аш халәттә йөрисеңме? Юк, ашыйм инде мин. Әле бу көннәрдә гомумән ашыйм. Әзрәк нервничать итәм дә бәлки шуңадыр, белмим. Хәзер үзеңнең алырга кирәк, кулга тотынырга кирәк. Ник син нервничать итәсең? Нәрсә булды? Минем хәзер презентация альбомы булачак тиздән, сентябрь аенда. Кайсы җирдә була? 14 сентябрь Корстында Жужу барда, ала бирсә. Аннары аннан соң бер ай үткәч тагын 16 октябрьдә минем сольный концертым, ала бирсә филармония залында. Аннары Шаулда концерт беренче көннән соң шулай октябрьдә, шуңа күрә күп башта күп уйлар, күп планнар. Теге кыз белән аерыштыгызмы инде? Лилияләр. Кая ул Лилияләр? Аерылыштык дип инде без теге вакытлыча проект булдык бергә. Шуңа күрә теге концерт куйдык, җырлар чыкты. Хәзер һаман да инде эшлибез җырлар үстендә, тик аны хәтер җинтекләп. Әллә әйттеңме, минем аркада пиар итеп йөрмәле син Лилия дип. Мин барыбер нирәк бит дип. Мин андый нирәк дип санамыйм. Юкмы? Һәр кешенең үз юлы, аның үз тамашачысы, үз аудиториясе, минеке үземнеке. Һәм дә инде һәр кешенең үз юлы, һәм мин үз иҗатым өстендә хәзер вакытта эшлим күбрәк. Хәмдүнә Тимергалиева әйтә, холодильникны ачып, салкын сөтләр эчәм, булган тавыш бетми ул ди. Син дә шулаймы? Менә бүген нәрсә эчәсең? Күрсәт әле безгә. Кофе эчәм мин. Бу Америкадан килгәнме? Лично сиңа гына теге президентларга килә бит. Мин бик яратам кофе, мин бер көндә кофесыз үтми. Бу американский бренд инде, бөтен кеше белә инде, шушы знакны күрсәләр. Ой, синең турында уйлап куябыз диләр.